Глава нашего района Александр Валерьевич группы. Мужиками поздороваться по городу. Один по плану. Или по 40. Добрый день, дорогие гости. Мы очень рады видеть вас на нашей Держановской земле. И что сегодня у нас большой и значимый праздник. Многие из людей, ограниченных в своих физических возможностях, люди удивительной судьбы. Их мужеством и силой воли можно только восхищаться. Несмотря на трудности, они ведут активную деятельность. И сегодня мы вместе проводим комбинированный конно-автомобильный пробег инвалидов-спортсменов Республики Татарстан, который стартовал 28 июля в городе Набережные Челны. Проехал город Чистополь, Алексеевский, Рыбнослободский, Лаишевский районы, город Казань, Зеленодольск, Верхний Услон, Камское Устье, Апастово, Тетюши и, наконец, приехал в наш Держановский район. Слово для приветствия участников пробега предоставляется главе Держановского муниципального района Александру Валерьевичу Шадрикову. Добрый день, наши дорогие гости. Приятно вас встретить на нашей гостеприимной Держановской земле. Вот уже ведущий говорил, вот действительно люди сильные духом. Я хочу, во-первых, выразить свое восхищение. Рахмат сизге бекзор, сиз бегенкеннем чепралеге килгайнсен. Рахмат бекзор. Аплодисменты. И, конечно же, как уже перечислили много городов, много наших населенных пунктов Республики Татарстан, наша республика всегда была гостеприимной, и каждый населенный пункт еще раз обозначал свою изюминку своего гостеприимства. И пройти столько городов, столько населенных пунктов, это столько километров пути, и как бы не было, вот как вы говорите, хотя мында килибиткец, ярак булсанда, это что мында матур кете балдылар дейсіз, что действительно мында үзге атмосфера сізге ашады дейсіз, сізге рахмат бекзор, сондай елы сөзлер етсін. Рахмат сізге бекзор. И, конечно же, мы всегда рады нашим гостям, и наше гостеприимство вы уже говорили, и, конечно же, наша душевность наших держановцев, и поверьте, наши двери всегда открыты, и наше гостеприимство, оно всегда именно для вас, для наших гостей. Рахмат сизге бекзор, килгайнсен, и за вашу силу духа. Рахмат бекзор. Спасибо за теплые слова, Александр Валерьевич. Это мероприятие находится под патронажем Фонда возрождения памятников истории и культуры Республики Татарстан. Подробнее об этом нам расскажет председатель благотворительного фонда инвалидов, спортсменов Идель-Урал Абдульманов Ракит Явдатович. Вам слово. Хайырлы күн, дуслар. Менә без ниһаят килеп җиттек данлыклы Чүпрәләгенә. Бу инде безнең 4 еллык эш булды. Без 4 ел эчендә менә иң беренче поход ясаган инвалид спортчылар белән
набережный Болгар саяхаты бойынша енді біз Оскар райондардан Каманың оң жағын, сол жағындан 12 районны үйренейік. Анасы үндеме Темір Шәріпович айтты, едегіз Свияжскийға да бара керек, шынапта дүрісінде Свияжскта ол, Болгарда шулық бір іш, бар-бір история, бұларны қату-қалаттара керек, үстірілге керек, самым деле. Анан 2013 жылына біз Юго-Востокна өттік, бойында Ақтаныш, Ознақай ақтары, Болғы Бүгілме 12 районны. Әмінде міне 2014 жылына біз енді завершающий өтебіз. Бойында біздің бүгінгі саяхатыбыз міне бойында яш жаллы һәм міне державный яқлары. Шыннап та Чупрелі яқларында міне біздің бұл как бы завершающий этап 4-летнего труда нашего фонда инвалидов спортсменов. Вы сегодня посмотрите концерт, как выступают наши ребята. Также у нас лошадь, вон там видите, в спортивной школе конь такой, на нем можно будет покататься с удовольствием. И тоже возрождение памятника культуры, истории. Детям вот в основном нравится, они садятся на лошадь. Ну, все равно им это очень нравится, и инвалидам. Потому что инвалид пугается, но побеждая как бы свой испуг, он побеждает недуг. Вот в таком плане. Разрешите вам передать уже слова приветствия от 46 районов Республики Татарстан. Так и получается, что как бы завершающий именно для вас, именно что мы завершаем в этом регионе, в этом районе, потому что для меня район Дрожжаной это очень дорогое место, хотя я здесь никогда не был, но у меня очень много друзей среди Дрожжановского района, людей, которые живут в Челнах и в нашей республике. Потом мы перечислим такие друзья. А я думаю, и Фируза Джамалетдинова, наша писательница, и Нагим Шайки, композитор, который поет мои песни, а также многие. Я удивлялся открытости этих людей и трудолюбие в этих людях. Понимаете, да? И талант. И красота. Почему я думаю, они такие красивые? Я вот на всех смотрю, вы все такие красивые. Это значит, это здесь, в этом прекрасном воздухе, прекрасные люди, и люди работящие, и трудящиеся, они славятся. Вы именно сіздің халық, Чупрелея халқы, тырышлық білән, шуны тырыш халық. Әлбәттә, тырыш кіші, бойда яши, тырыш кіші емлі да була. Мен мына сіздің кебек. Шынапта менамда күргәч, сізні келгәч, менә күңелем күтәрелеп китте. Шынапта, шундай әйбәт кешеләр янында воспитание, наверное, бардыр. Сіздің райондарында, сіздің районның руководствосы бик ихтирамлы руководство. Біздің республика гына түгел, олар инде бөтен Россия Федерациясында, біз инде Россия Федерациясында эшлибез. Біз инде бу 15-нче безнең поход по делу мира на земле. Башта инде без йөргәндә, без бөтен Кавказ илләрен, ближнее зарубежье, безнең Азия илләре, біз инде монда булсак эшлибез безнең Татарстан Республикасының руководствосы белән, а башка регионнарда без Российской Федерации белән эшлибез. Безнең юлыбыз дөрес булгач, без шу Татарстандагы дуслыкны, Татарстандагы туганлыкны, менә бүген безне каршы алганда, шундый матур итеп каршы алдылар, төрле национальный костюмнарда, төрле националистлар шундый матур итеп, менә единение народа. Мин думаю, что Чупреле ягының тырышлыгы, Чупреле ягының халкының бердәмлеге хезмәттә, хезмәт кешесенең аны башка вакытта калмый. Шуңа күрә чынлап та менә бергәләп матур итеп эшләү, күтәрә сезнең районны, күтәрә районның дәрәҗәсен, районның дәрәҗәсен инде күтәрә безнең республиканы, инде Россия Федерациясендә һәм башка илләрдә. Чынлап та сүз башы менә шулай, сүз башы кыска булды, калган әле тагын битербез Алла бер затыгында кергәч. Шын күңелдән рәхмәт сезгә. Әле башыма авыртып торайым да килгән әзрәгеме, 12 районны үтеп. Менә сезгә килеп кергәч, әзрәк кенә булгач, Фәрит каршы алды бит инде менә Ислам белән инде бер ай буе бергә
ничек сөйлешіп тұрабыз хәне шундай тырыш ягымлы кеше шундай тырыш кеше именно мен аны телефонда шундай деп уйлаган идем мен ул минем белән килеп кочаклашкач әйтте именно мен сине шундай деп уйлаган идем биладан кетергән инде шуңа күрә инде без бер-беребезне аңлап ой юллар кешенең фикерләре бер булса аларның юлларда бергә кисешә бергә эшли сезгә тагын бер тапкыр чын күңелдән менә шу районнар исеменнән Чаллы шәһәренең хакимияте исеменнән һәм үзебезнең мөхтәрәм президентыбыз беренче президентыбыз Минтимер Шәрипович Шәймиев исеменнән менә шулай рәхмәт ишеттерергә һәм дә инде мин беләм сезнең руководстволарыгыз бик күп эшләр бу эштә безнең үзебездә иҗтимагый яктан матур итеп менә шулай итеп иҗтимагый яктан да халык белән дә менә шул һәйкәлләребезне тергезү эшендә килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хәзер инде бу концерт карабыз дип уйлыйм мин. Аттар мәсьәләсендә менә атлар соңыннанмы ничек атта көне утырасы килә. Инде атта утырып йөреп алырга була. Рәхмәт сезгә. Рахмат тебе, спасибо вам. Ну а теперь приглашаем всех вас из Казалова районного дома культуры, где будет проводиться благотворительная акция. Стопник, она рвала. Сейчас он че? Извини. Hayırlı gün dostlar, исәнмесез? Сезне үзебезнең мул туфраклы Шүбрәле районында күрүебезгә без бик тә шатбыз. Еще раз добрый день, дорогие друзья. Мы рады вас приветствовать на нашем прекрасном зале. Һәм инде, хөрмәтле дуслар, инде концертыбызны башлап, сүзне кунакларыбызга бирәсебез килә. Сезнең алкышлар астында Чаллы кызын сәхнәгә чакырабыз. Сезнең алкышлар Регина Кузнецова. Исәнмесез? Минем җырым яшәгән чишмәләргә багышлы бу җырны сезгә.
Башла. Регина Кузнецоваға күчле алкышлар белән аны тагын бер рәхмәт әйтеп алыйк үзенә, хөрмәтле дуслар. Һәм инде менә шушында хәзер, хөрмәтле дусларым, сәхнәгә шушы кунакларыбызны безгә монда алып килгән җитәкчебезне сәхнәгә чакырасыбыз килә. Сәхнәбез түренә Ракип Явдатович Абдульмановны чакырабыз. Күчле алкышлар белән сәхнәгә озатыйк үзен. Ucunu uzatып жиберди менен мейдан ушун көтөрмөйдөн. Ишке бара турмайдан биз мотордоп эстешке келип өзүбүз гене. Чынлапта мына биз үчүн көңүлдөн шат Регина мына жашта инде бик тырыш иле утрайдай метем айдап жүрүп кайтыга бега чыгып кеттик. Чыгып кетедирген юлларыбыз үттүн. Бүтүн СНГ иллерин, бүтүн иллерде өзүн шайтып инде өзүнүн кийине бийиттин. Бүтүн эсе булшабап, бүтүн эсе шулай бик яхшы бастырып әйттеләр. Айдан яшьләребез булар. Чынлапта сезгә бик зур рәхмәт була яхшы каршылаганыгыз өчен, алкышлар белән күмгәнегез өчен чынлапта укырып торабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Моның өчен барысы өчен матур итеп машайтып үткәрү, туган якагы әйтеп Нәгыйм Шәйхи белән без дуслар белән бик матур име. Бу яктан чыкканнар сезнең биючегез, бик көчле биюче. Кемләрнең исеме? Исемен белмисез да. Бер бик көчле сезнең биючегез бар. Ярар, значит, тагын бер нәрсәдән име. Ярар, менә мөхтәрәм җәмәгать, чынлапта менә шу эшләр буенча, социаль мәсьәләләр буенча, барысы буенча да менә нинди генә социаль урынна благотворительность име. Благотворительность нәрсәгә ул? Обязательно бит әллә нәрсә түгел. Кемгәдер кулын ярдәм сузып, кемгәдер менә күршедәге авыр хәлдә калган икән, авырый икән, шуңа кирип чыгу, кемнедер менә юлдан күрсәтеп сукырны ярдәм итү, кемнедер әгәр дә берәр бар икән, берәр төрле кайгысы, аңа кирип бер нәрсә әйттең, син күңеле күтәрелде, менә бу да хәйрия ярдәм. Шуңа күрә чынлапта хәйриячелекне онытмаса кирәк. Чынлапта сезнең халык тагын тапатан шөкрәлек халкы бер-берсенә һәр ярдәм булды. Алар һәр вакытта тырыш булды, һәр вакытта берсен ярдәм итеп, береңне ярдәм итеп, береңне күтәреп, халык чынлапта бай матур яши һәм үзе алга бара. Шуңа күрә сезнең халык файдаган алсызлар бердәм. Шуңа күрә рәхмәт шундый халыклар сезнең әле представительләре да безнең шаллыда, әйтим бик көчле кешеләр, бик ихтиярлы кешеләр, бик яхшы кешеләр. Алар белән бергәләп яшәү миңа бик күңелле һәм бик шат. Чынлапта әле безнең дә күп үттек, Туфан абыйның үлүенең үттек, аның торган җирләрен, аларның үзләрен карадык. Менә янда гына минем икенче районда инде Шәфкать Галиевның шул Туфан абыйның белән бергә булган, аның Туфан абыйның мәсьәлә мәдәният кергезгән, әйткәнемчә сезнең дә Зәки Нурый язучы, бик көчле шагыйрь һәм язучы, аны да ихтирамга бик лаек. Мин үзем дә шигырьләр һәр вакыт шигырьләр яздырам инде, язгалым, шигырьләр сызгалым дип әйтим мин. Сәнәттә вакытны миннән сорыйлар, бәхет нәрсә ул? Иле сорыйлар, иң бәхетле көнең качан булды синең? Белеп алмыйбыз чынлапта әле, иң бәхетле көнебез булганмы ул? Аны әйтеп алмыйм, безнең алдадыр иң бәхетле көнебез. Чынлапта иң бәхетле көн бәлкем алдадыр. Иң бәхетле көнебез нәрсә ул зур? Менә шул дөньяда матур итеп эшләп, тырышып, матур итеп яшәп, киткән вакытта синең туганнарың янында булсын. Берсе менә авыр хәлләр туры килә, кемнедер балаларын югалта, бик авыр, бик шундый искиткеч фаҗига. Шунасын инде бәхет булырга мөмкин түгелме? Шуңа киткән вакытта бу дөньядан яшәп, балаларын, оныкларын матур итеп узатып калу турында. Һәм бәлки генә бер шигырем нәкъ шуның турында. Гомер буе яктылыкка юллар салдым. Тәкъдиремне җиңә тау-таш ярдым. Караңгыда нурлар күргәч, хайран калып, бәхетемә дигән юлны таба алдым. Бәхилләнеп, бу дөньядан киткән чакта, минем издән хозурланып калсын булым. Шәригатьләп, матур итеп күмгән чакта, тәрбияләп бер үз җирне салсын улым. Сөйгән ярым гүл чәчкәләр утыртканда, үз оныгым сулар ташып, сибеп торсын. Сулкылдаган йөрәгендә бабам каны, буыннарны тоташтырып, тибеп торсын. Кубарылып чыккан чакта минем җаным исән булса,
Сүйген ярым, ынық, балам, нурлар тулса түрлеріне, тулса иман, мен сүйініп, мәңгілікке кете алам. Шынапта, бірге білек, бәле қазаларсыз яшек бұл дүнияда, бәле қаза келмесін, бірге біліп матур етіп, шауғыр күйлеп, бірге яшірге яссын. Сіздің барыңызға да шын көңілден тілеймін. Шынапта, исәнлік, саулық, ең бірінші туғанларыңдан бірге бұл дүнияда барыбызда, өзіміздің Татарстанымызда біз көп ердік әйтемет, Исанги еллерін, Азия еллерін чағыртырып қарысын. Шынапта Татарстан біздің көпке емлірек, Татарстанда тұрмыш ету шынапта көпке жеңілірек. Шуңа күрә шынапта әйдәгіз бірге матур етіп, бұл дүнияда яшайық. Рахмат сізге, матур етіп қосалымыз. Hazır indi səhnəmizlə qonaqlarından tağın birsinə verəmiz. Sizin alqışlar astında səhnəmiz türünə Aleksandra Abramovunu çağırabız. Alqışlar. İşte
Яхшы.